Xatırında nəsə var? Biz yazalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hürmetli tamaşaçılar, qonaqxana bizə rəhim etdiniz. Studiyamızda qonaqda muhterem şəxslərimizin birisi, görünəkli nəfis söz ustası Rozaliya Zakiyeva. Xeyirli gün. Rəhmət, xeyirli gün. Rozaliya xanım, mənə ədəbiyyat yolu devam etə. Həm biz bugün bik aktiv rəvişdə şul turda söyləşəbiz. Mənə ədəbiyyat yolunda kütülməyən açışlar da bulub qoya ikən. Baxsan, görsən, biz büyük rəssam bilgən Baqiya Ormançı şiirlər yazan. Siz mənə bu açışını neçik yasadınız, qaçan tapdınız mənə şu hikmətlə evirlərini? Mən onu tügəl günə eytə almayım indi, çünki benim işim şul beyt, kitap oku. Enki eytə tarğan idi, balağını qara, oxaman kitap okuysan deyip, enki benim işim şul. Mənə şulay kitaplar, albomlar, kibitlerde görüp, mənə özündən neşiktir kirip çıktı indi. Anarsın, Baqiya ağanın icatın, mirasın iranəm deyip, mənə şunday albomlar, kitaplar alıp, biblioteklarda oturup, bir açsam, qarasam, şunday bik motor şiir yazgan, көңіл, зар болдым, ашық көңіл, ойларына желкетіп гүрләтірге, көңіл тілі әр жерде, әр кішіге гүлтілдеген тұйғыларына үләшірге. Матур шиғыр, концертларында шушы шиғыр юлар білен ашып жіберем. Анасың, біраз оқып алғаш, қарасам, бұл шиғырына Бақияға, міне шул абайлап қына сөйләшірге, керек болған заманда yazған тойғаларын, хисләрен, тарихны, милләт өчен артык күп сөйләшергә ярамаган заманда язган бөтенләй башка нәрсә турында. Шуннан соң аның мирасы булай бер тапшыруда гына барсында атап китеп мөмкин түгел. Бер әйтик менә Илдар Кылгали скульптурасын гына алыйк. Күпме укырга, күпме тарихны белергә, күпмәнең әсәрләрен, ул заманны өйрәнер өчен, ул күпме скульптуралар авторы, күпме пейзажлар, күпме картиналар, аларны бер кеше эшләгән. Ниндидер бер мөгъҗиза чыннан да. Ул үзе дә булай дип яза бер шигырендә. Мин пәйгамбәр түгелен, әл-гаяз билlah, ләкин кайчак тыңласам күңелемдә тоям ғалам шауқымын, сизәм күкләр көшін, бүтін ғалам құдіретін тоям жанымда. Онда қойшақ бүтін әдәм балаларының қойғысы, қойшақ көңілімді жиһан бәйрәмі, сизәм күкләр көшін, мен туған мағжизалар үшін, көңілімді дәрт вә дарман толы. Менә бу Бақияға Орманшының уй хисләрен, дәртті болуын, дәрманы әлі менә дигән булган заманда үзенең көчен туплап, иҗат итә торган, минем көчем бар, мин менә шул сәнгать өчен туган дигән шигъри менә шундый торжественный дип әйтәсем килә иде. Тантаналы. Аның килеп инде Бақия абыйны аңлау, аның кем әйтмешли күңел халәтен тую сезгә җиңелрәк тә биреләдер, чөнки сез якташлар бит әле. Без якташлар. Ул Күл Ширкән авылыннан. Яге, мин әйтәсем килә, менә шушы көннәрдә генә бик әйбәтне әйтегез Илдар. Шагыйрь Иркаил Зайдулла белән Иркаил мәйтәм, біз тау ягы, Бақия Урманчы, ул үзе дә Иркаил тау ягы, Яшел үзән, Апас, Кайбышлар, мәйтәм, тау ягы ди. Бездә таулар юк, биек таулар, ләкин бездә тау биеклегедәй шәхесләребез бар. Миңа яз, шигырь яз. Менә берничә юлыңна китерәсем килә шушы яңа шигырьдән. Тау ягы без, күккә ашкан таулар булмаса да безнең төбәктә, иманыбыз кыя булып баскан таулар горурлыгы йөрәктә. Тау ягыбыз Бақи Урманчының кыл каләме туқымаға бары қағылған, үзебезне таныганбыз анда, йөзебезне без тау ягыннан. Тау образы Бақияға Урманчының үзенең шигырьләрендә дә шагыла. Бик матур итеп әйтерсең, Шүрәле поэмасын укыйсың, аз гына укып китәсең килә. Урал тау итәгеннән бормаланып, тугайлардан тугайларга сыргаланып, салмак кына иркәләнеп ярларына, елгага моңланып, акрын гына. Кай вакыт як-ягында таулар кала, кай вакыт узган җире аның дала, таушыкларда урманнар, юкә, имән, шунда аю, бүре
бөреләр йөри икән, жылкылар шунда йөри, кылын уйный, анда санда елгага күрсәтеп юл, утыралар кукраеп манаралар, су өстендә имән басмалар, басмалардан бөгелеп су алалар, шайкап-шайкап суларда кер юалар, сылу билле, кыйгач кашлы кыз балалар, тауларда ат менеп йөргәнем бар, җәйләүләрдә кат-кат кунак булып йөргәнем бар, шул елганың суларында көннәр буе онытылып балык тотканым бар, далаларда күпме мал күргәнем бар. Бу 41 елда язылган шигырь уланың, бу Урта Азиядә, Казакстанда яшәгән вакытта язылган. Аннан соң тагын бер кашан буягыч аламы ул кулына, кечкенә чүкешен аламы, һәр вакыт буягыч ул аның үзенең сүзе, татар теленә керткән үз кисточка дигән сүз. Аннан соң әле ул француз түгел, натюрморт дигән сүзне нәгыш дигән яңа матур сүз кертә. Менә кайсы генә инструментыңны алса да яңа эш башлар алдыннан ул һәр вакыт дуга урынына үзенең шигъри юлларын әйтә булган. Күңел багладым эшем уңасына, тәвәккәл иттем кодрәт иясенә, өметем камил, ышанычым нык бу фәкыйргә бәхет иңәсенә. Субханалла. Менә шундый. Шуннан да шигъри дуга кебек. Әйе, менә Зөлфәт абыйның бар шигъре, теге Абдулҗаббар Кандалыйга багышланган. Дуга белән шигырь арасында зур аерма күрмим әллә ни. Шуңа күрә Габдул Бакый Урманчы да дуга белән шигырь арасында зур аерма күрмәгән. Ул да аны дуганы күргән кебек шигырьне дә илаһи итеп кабул иткән. Һәм үзе дә шундый илаһи шигырьләр иҗат иткән. Тәңрем, гомремне сиңа багышладым, сәҗдә дәргәһеңә баш арам. Җанымны сиңа багышладым, тәвәккәл Раббыма барам каршыңа. Аннан соң там бер шигырь укып китәсең килә. Әйтерсең, борынгы әдип язган дип уйларсың бу шигырьләрне, шигъри юлларны. Багларга чыгып иртән тәсбих тартам җиһан назына. Ахшамларда тәсбих назларымны дуга кылып тиздем сазыма. В сады ли выходил я утром ранним, тянул ли четки я ласком Всевышним. В вечернем ахшаме нежно тасбих насаз нанизывал в молитвах. Ескерткеч. Бик күркәм шигырьләр, шуннан да Бакый абый турында уйлаганда, ана менә гади рәссам гына түгел, фикер иясе, философ дип күз алдына китерәбез. Һәм шуннан да шулай булган икән. Менә шигырьләре аша да сез шушыны тамашачыга җиткердегез. Бик зур рәхмәт сезгә. Алдагы көннәрдә дә шушындый иҗатта булырга һәм шушы хаузияттән Ходай сезне айырмасын, сүз кодрәтеннән айырмасын. Рәхмәт. Укыгыз, рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта нәфис сүз остасы Розалия Зәкиева булды. Аның белән саубуллашабыз һәм тапшыруыбызны шушы көннәрдә үзенең юбилеен уздырган яраткан артисткабыз Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актеры Наилә апа Ибраһимова турындагы видеоязма белән дәвам итәрбез.